Buların әле быйылгына битмәйттем. Искеләргә эшләдем, һәр яңаларны. Яңалар булалар. Сөяк белән эшли башладым. Эремегезле терлек сөяге белән. Аннан вазалар, төрле брошкалар, муенсалар, шундай аннарысын неләр, зодиак знаклары. Шуларны берничә кешегә заказ белән ясап бирдем инде. Аннарысын фужерларга, көзгеләргә узор төшерә башладым. Тагын пластик турбаларны эретеп ябыштыра һөнәренә өйрәндем. Мягкий игрушкалар тыя башладым, әйе. Кашыклар узорлап ясый башладым. Тагын инде менә һәр алдагысы тора инде, Алла бирсә, сварка белән эретеп ябыштырырга өйрәнәсем килә. Кызык сорау бирәм әле. Кайчан өйрәнәсез буламы? Төнесендә. Төнендә йоклыйм, Аллага шөкер. Ничә сәгать йоклыйсыз? Как положено. 7-8 сәгать. Әйе, 7-8 сәгать йоклыйм, әйе. Аның өстенә әле укырга кирдем. Мизәлә киллиятенә. Анда укыйм әле. Нәрсә өйрәнәсең? Мин нигә садикка эшкә кергән идем бит, шул тәрбияче нигә, диплом кирәк инде. Тәрбияче булырга. Әйе. Укып кайтканнан соң әйе, укып кайтканнан соң әйе. Аның өстенә шул заказлар күп инде минем. Рам ясыйм, наличниклар. Шулар. Хәзер монда беләләр инде синең эшләгәнне. Беләләр, бүтән авыллардан да киләләр. Гадәттә нәрсә сөйләрсең? Обычно тәрәзә утыртырга алмаз белән кисеп, рам ясарга инде. И наличник. Табуреткаларга заказым бар менә хәзер. И менә шул зодиак знакларына инде. Берсе әле балык ясасы бар, рак ясасы бар. Менә бит аны тоттың да эшли башлап булмый. Менә ничек аның башта син интернеттан карыйсыңмы, ничек бу эш коралы белән эшләргә, мәсәлән, сөякләр белән эшләргә ничек? Сөякне миңа иң беренче этәргеч ясады Ринат Хадеевич. Мин нинди соравым булса да шуңа барам. Ул этәргеч ясады, мин инде оннан тәм табып эшли башладым. Аны карап торып, әйе. Ул башта миңа аның алымнарын өйрәтте, ничек кисәргә. Шул. Менә ничек бүленгән синең көндәлек? Юк, минем бүленмәгән. Мин үзем, мәсәлән, китап укысым килә, мин барып китап укыйм. Китап укыйсыз? Әйе. Минем бик күп китаплар дигәндәй, мин Белградтан кайтартам, шул поделкаларында, шундай кул эшләре буенча, шундай китапларым да бар. Интернет бар, кулланасызмы? Кулланам. Интернет белән кулланам. Тагын ничек? Тагын. Аннарысын инде эштән кайтам. Эштән кайтканнан соң кашыгын ясыйм инде, сөяк, бакчага чыгып эшләп керәм. Менә син ничек аны башта берсен башлап куясың да, бер төр эш. Юк, мин эшләп бетерәм ахырына кадәр. Ахырына эшләп бетерәсең. Эшләп бетерәм. Мин калдырмыйм. Сөяктән агачка күчәсең, агачтан тимергә күчәсең. Әйе, шулай. Монда бераз эшләп, монда бераз эшләп, монда бераз. Алай итмим. Мин менә башлаганмын икән эшне, бетерәм. Иртәгәгә калдырмыйм. Менә син ике бала үсеп килә, аларны өйрәтәчәксеңме менә бу һөнәрләргә? Минем кыз инде бисер белән үрә башлады. Малай выжигать итә. Хәзер инде лобзик белән кисә. Үскәч миндә эшлим, әни сине сыман инде. Ягъни алар инде сиңа кызыга башлады, синең эшләргә. Кызыгалар. Әйе. Өйрәнә башлады үзләре. Әйе, кыз бәйле, крючоклар белән поласларга хәтле бәйле хәзер. Малай инде миңа узорлар төшерергә булыша. Вот шулар. Менә бер кул устасы миңа әйткән, киләчәктә вертолет ясарга телим дип. Синең шундый зур хыялың, берәренди шундый бик зур хыялың бармы әле? Минем бүгенге көндә әле әйтеп үткәнчә, менә шул сварка белән ясарга өйрәнеп, гөл утырта торган подставкалар ясасым килә. Менә минем иң зур хыялым шул, өйрәнеп булырмы, юкмы, өйрәтүче булырмы, юкмы, белмим. Иң зур хыялым пока шул. Иң мөһиме синең өйрәнергә теләк бар. Бар. Һәр эшкә, һәр нәрсә белән ябыштырыпмы, кисепме,
Буяпма, бүтәнсен өйрәнергә. Өйрәнергә, иә. Әле мен моның белән генә туктап калмаска исәп. Ә менә мәктәптән сорамыйлармы? Альбина ханым безгә килеп Ярдәм ит әле. Ярдәм ит әле, моны булай тик әле, моны нишлек микән, ишек ябылмый, форточка ачылмый, нишлек микән, әйт әле, дип чакыралар. Синнән ир-егетләр көнләшә торганда, шуки мастерскойда нинди генә эш кораллары юганда. Көнләшә. Алар нәрсә, нинди сүз, авыз ачалармалар, берәй сүз әйтәләрме күргән шандагы. Менә кеше киләме сиңа әйбер аларга? О, дип, шулай, шундай итеп әйтеп куялар инде алай. Сиздермиләр инде көнләшкәннән, ого, дип, кайберсе карап тора инде. Ничава сибә дип тә җибәрәләр.